Devam etəbiz. Bugün özünün yartı asırlık 50 yaşlık юбилейлы туган künün hürmetli milletteşimiz Süleymanova Galiye Abdulhay kızı karşılay. Усть-Кулатка авылының bir урам kızları Dina Miyassarovna, Zeytuna Munirovna, Roza Rashidovna onu ihlastan kıtlap, жылы tileklerini eriştireler. Kadirli kişimiz gailede ikinci bala bulup dünyaga kile. Avıl mektebin yaxşı bilgilerge gine tamamlap, Sızrın şəhərinin meditsina училищесына укырга керә. Оны да тырышып укып, кулына дипломын ала. Яшь белгеч бер генә минутка да сайлаган һөнәреннән читкә тайпылырга ашыкмый. Туган авылына кайтып, халык сәламәтлеге сагына баса. Бар көчен, вакытын кызганмыйча, кешеләр яраткан, михрибанлы йөрәкле кешебез көн-төн хезмәт итә. Авыл егете Ринат Фәрит улын очратып, алар матур гаиләдә коралар. Татлы мәхәббәттә уллары Фаил һәм кызлары Алсу туа. Бәхетле балалар булып үсеп, алар бүгенге көндә инде үз тормышлары белән яшиләр. Иң олы байлык итеп, әти-әниләренә татлы 3 оныклары Сабира, Айдар һәм Илдарны бүләк иттеләр. Тормыш мәшәкате барыбызны да биләп алса да, үз гаиләләребез белән кайнасак та, без балачак дуслары бер дә аерылмадык диергә кирәк. Бүген дә Аллага шөкер, мөмкинлек чыккан сайын күрешеп яшибез. Галиябез аш-суга уңган хуҗабикә. Айрыша татар халкының аш-суы, тортлар, салатлар аның телен йотарлык тәмле булып чыга. Безнең үткәргән бар мәҗлесләребез дә аның ярдәменнән башка узмый. Ярдәм иткән куллары җәннәт ишекләрен ачарга насип кылсын аңа. Дустыбыз, син вакыт белән дә, замана белән дә сыналган кешебез. Серләребез дә сиңа сыя. Кайчан гына күрешмәйек, шалтыратышмыйк, кирәк киңәшеңне дә табасың, юатыр өчен сүзеңне дә сайлый беләсең. Сиңа акыллыбыз туган көнеңдә, саулыкта, исәнлектә, яраткан ирең белән яшәргә телибез. Балаларыгыз бары шатландырып торсын. Безнең барында онытмыйча, гомеребезнең соңгы көннәренә кадәр матур аралашып яшиек. Без сине бик каты яратабыз. Бер-беребезгә терәк була белдек, ярдәмләштек кирәк чагында. Эх, шул иң рәхәт вакытларга кире кайтсак иде тагында. Тик җитәрлек еллар узып китте, атлаганга тормыш юлына. Бу чын дуслар барысы да хәзер оны калды инде кулына. Галиябез, син иң якын дустым, озак еллар буе сыналган. Авыр чакта, җиңел вакытта да күпләр арасыннан сайланган. Ләкин беләм, ул чакларда кебек очрашулар бәлки еш булмас. Тик ышанам, безнең дуслыгыбыз бер кайчан да инде онытылмас. Аралар да инде ерагайыр, элемтәләр ләкин өзелмәс. Телефоннар, ВК, WhatsApp аша юллар озынлыгы сизелмәс. 30, 40, 50 еллар узар, оныкчалар инде сөярбез. Кем белә бит, бәлки бер-беребезгә кода-кодагыйлар диярбез. Галиябез, матур гомер чоры сеңеп кала күңел түрендә. Шын күңелдән сине тәбрик итәбез шушы бәйрәмеңнең көнендә. Кадерле Галия Абдулхаевна, якын дусларыгызның матур теләкләрен шундый ук җылы эчтәлекле җыр дәвам итәр. Бәйрәмегез котлы булсын, бәхетле булыгыз. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа Син
Şun şun